Bizne Allah hidayetke kundirgen, көңілләребезгә иман нурын иң зиннәтле нәрсә итеп урнаштырган Аллаһ Субхана ва Таалагә хәмд сана мактауларыбыз, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва салламга көңілләребезнең турынан чыккан салават шарифаларыбыз булса иде. Гысылланып, тахаратланып, фас'ау иля зикриллаһи, Аллаһның зикренә ашыгыз, Кытылуга ашыгыз дигән әмергә буйсынып, шушы күркәм мәчеткә килгән газиз кардәшләрем, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Мубарак булсын җума көннәребез. Аллаһ Субхана ва Таала илләребезгә, көннәребезгә хәерле иминлекләр, тынычлыклар, авыруларга хәерле шифалар, тауфиксызлыкта, динсезлектә, намазсызлыкта йөрүчеләргә Аллаһ Таала күңелләренә һидаят нуры, иман нуры, ислам нуры насыйп әйләсен. Яңа мәктәпкә киткән балаларыбызга, мәктәпкә, институтларга, университетларга, техникумнарга, башка төрле уку йортларына киткән балаларыбызга Аллаһ Таала эшләрендә, укуларында хәерле уңышлыклар, муаффакыятьләр насыйп әйләсен. Хәерле, файдалы гыйлемлекләр алырга, шушы гыйлемлекләре белән гамәл кылып, тәүфиклы, игелекле балалар булып үсеп, киләчәктә ватаныбызга, динебезгә, халкыбызга хәерле, файдалы, игелекле балалар булсалар дип Аллаһ Тааладан сорап калабыз. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Мөмкинчелекләр бар, балаларыбызны укытабыз дисәк тә, үзебез укыйбыз дисәк тә, урамга чыксак, әлхәмдүлиллаһ, иминлек, тынычлык, ризыкларыбыз бар. Тыныш, Аллаһ Субхана ва Таалагә шөкранабыз кирәк, мөхтәрәм газиз кардәшләр. Әлхәмдүлиллаһ. Шушы шөкрана булса, Аллаһ Субхана ва Таала Коръан Кәримендә: "Ва ин шакартум лазиданнакум ва ла ин кафартум инна газаби лашадид", мин биргән нигъмәтләргә шөкрана кылсагыз, мин сезгә арттырып бирермен нигъмәтемне. Әгәр дә булганны да юк дисәгез, ул вакытны Аллаһ Тааланың газабы бик каты диде. Мөхтәрәм газиз кардәшләрем, әлхәмдүлиллаһ, менә җомгага килдек, эшләребезне куеп тордык. Иң бәхетле кешеләр без. Бөтен җирдә су баса, бөтен җирдә пожар, бөтен җирдә ниндидер хауф, хәсрәт, бер генә урын бар, бер генә утрау бар, тынычлык утравы. Островок стабильности. Ул нәрсә? Ул бүгенге көндә, шушы сәгатьтә, шушы минутта мәчет, шушы хутба, шушы намаз. Намаз битти икән, фанташиру фил арды. Җир йөзенә таралыгыз, барыгыз үзегезнең хезмәтегезгә, вабтагу мин фазлиллаһ, Аллаһ биргән нигъмәтләрдән эзләгез, табыгыз, эшләгез. Бер фарыздан икенче фарызга күчкән шикелле була җәмәгать. Шуның өчен бик бәхетле кешеләр без. Әлхәмдүлиллаһ, вакыт таптык намазга килергә. Монда дусларыбызны күрәбез, бер-беребезгә сәлам бирәбез, бер-беребезнең дугасын алабыз, бер-беребездән үрнәк алабыз. Ак көннәшү белән көннәшәбез. Пәйгамбәрбез әйтте: "Ла тахсаду иля снатайн", көннәшмәгез, ләкин ике әйбердә генә көннәшегез. Не завидуйте друг другу, но в двух местах можно позавидовать белой завистью. Бер кеше Аллаһ Тааланың юлында гыйбадат кыла, намаз укый, гыйлем исти, и Раббым, мин дә шулай гыйбадат кыла алсам иде, мин дә шулай Коръан укый алсам иде, мин дә шулай итеп укый алсам иде дип көннәшергә кирәк. Менә бу эштә бер кеше анфаqa маlahu, үзенең малын инфак итә, закатын бирә, садакасын бирә, кешеләргә тарата, мохтаҗларны карый, ятимнәрне, мискиннәрне карый. И Раббым, миңа да закат бирерлек, садака бирерлек мал бирсәң иде дип көннәшергә кирәк. Аныкы бетсен, миңа күчсен түгел. Бәлки, и Раббым, бирсәң миңа, закат бирә торган, малымнан өлешен чыгара торган мал бирсәң иде дип, менә бу эшләрдә көннәшергә ярый җәмәгать. Аллаһ Субхана ва Таала Коръан Кәримдә Али Гамран сурасында әйтә: "Я айюхаллазина аману", и иман китергән бәндәләр, безгә каратып әйтә. "Я айюхал мунафиқун", диме, и мунафиклар, двуличные диме. "Я айюхал кафирун", я айюхан нас диме, и кафирләр, и бәндәләр генә дип әйтми. Нәрсә? "Я айюхаллазина аману тақуллаһа", Аллаһ Тааладан шын курку белән куркыгыз. Шын курку белән куркыгыз дигән сүз нәрсә? Бойтесь Всевышнего истинной боязнью дигән мәгънәдә. Ничек куркырга Аллаһ Тааладан? Ат-тaqва ал-амалу бима амара Аллаһу ва интихау гамман манага Аллаһ диде Пәйгамбәрбез. Тaqвалык ул Аллаһ кушканнарны эшләү, Аллаһ дигән нәрсәләрне тыелу. Башка бер нәрсә түгел. Шапан да түгел, шалма да түгел, сакал да түгел. Ул атрибут. Ул һәрбер кешедә булырга тиеш.
имамда булырга тиеш, чалма белән укыган намазның аҗыры да күбрәк. Сакал ул ирләрнең нуры. Сакал ул ирләрнең нуры. Кем нурсыз яшисе килсә, сакалын кырсын диде бер хәзрәт. Шуның шикелле тақвалык нәрсә ул дигән вакытта Аллаһ субхана ва тааля безгә әйтә, бу Аллаһ кушканнарын эшләү, Аллаһ дигән нәрсәдән тыелу. Ваттакуллаха хакка туқатихи ва ла тамутунна. Тамутунна дип глагол килә усиление белән. Тамутунна два н под концом. Тамутунна. Әлбәттә үлә күрмәгез. Не умирайте. Ни в коем случае не умирайте, ди Аллаһ Тааля әйтә. Умирать не в наших силах. Не наша прерогатива. Аллаһ Тааля әйтә: "Ва ла тамутунна", и иман китергән бәндәләр, Аллаһ Таалядан чын курку белән куркыгыз. "Ва ла тамутунна", үлә күрмәгез. Үлмәү бездән түгел. Дөньяга килү, килмәү дә бездән түгел иде. Ихтияр бездә түгел, кулыбызда. Безнең кулыбызда булса, бик зак гомерләр яшәр идек әле. Нинди генә способлар тапмыйлар шушы гомерне озынайтырга. Женщинда эчәләр, физкультура белән дә шөгыльләнәләр, башка төрле дарулар, кремнар да сибәләр. Барбер бәндә үлә. 90 ел яшиме, 100 ел яшиме, барбер үлә. Ләкин Аллаһ Тааля әйтә: "Ва ла тамутунна", үлә күрмәгез. Илля ва антум муслимун. Үлсәгез, кафир булып үлә күрмәгез. Мушрик булып үлә күрмәгез. Динсез булып бу дөньядан китмәгез. Илля ва антум муслимун. Аллаһ Тааляга ышанган, Аллаһ Тааляга буйсынган мусулман хәлегездән генә китегез ди Аллаһ Тааля. Ә мусулман хәлебездән китү бездәнме, бездән түгелме? Ул да сорау бар. Аллаһ Тааля Коръән Кәримдә җиңел генә безгә әйтә: "Фаман ша'a фалью'мин, фаман ша'a фальякфур." Теләгән кеше кафир булып яшәсен, теләгән кеше мөэмин булып яшәсен. Аллаһ Тааля бер нинди зарар китермибез әгәр дә кафир булып китсәк. Аллаһ Тааляга бер нинди файда китермибез әгәр дә мусулман булып җәннәтле булсак. Аллаһ Тааля Аллаһу самад, лам ялид ва лам юлад. Һич Аллаһ Тааля ихтиҗсыз камил хуҗадыр. Ни в чем не нуждается. Ләкин Аллаһ Тааля безнең файдабызга, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның үзенең өммәте өчен борчылып әйтте: "Мусулман булып минем хузурыма килегез" диде. "Ва ла тамутунна илля ва антум муслимун вa'тасиму бихаблиллаһи җамига." Менә бу сурәне, менә бу аятларны һәр вакыт сөйлибез конференцияларда. Ислам религия мира и доброда сөйлибез. "Вa'тасиму бихаблиллаһи җамиган." Аллаһ Тааляның нык җибенә, Аллаһ Тааляның верфь Всевышнего, Аллаһ Тааляның нык җибенә, Коръәнгә нык ябышу белән ябышыгыз, бергәләшеп. Бергәләшеп ябышыгыз Аллаһның җибенә, Аллаһның нык җибенә, Коръән Кәримгә, Исламга бергәләшеп ябышыгыз. И әйтәбез, менә без мусулманнар бергә ябышырга тиеш дибез дә. Аннан соң конференциялардан кайтабыз да, Афганистан, Ирак белән, Иран белән сугыша башлыйбыз. Пешерибез, берәйберне эшлибез, икенче әйберне. Аллаһ Тааля шушы аяттан алданрак әйтә: "Вa'тасиму" дигән сүзләрдән әйтә нәрсәди? Иттақуллаһа. Аллаһ Таалядан чын курку белән курыксагыз гына, Аллаһ Тааляның әмерләрен үтәсәгез генә, Аллаһ дигән нәрсәләрдән тыелсагыз гына, ныгытып ябышып була. Кайбер вакытны сөйлибез берәйберне, эшлибез икенче әйберне. Шуның өчен нәрсә кирәк икән? Аллаһ Тааляның нык җибенә ябышыр өчен, Аллаһ Тааляның шушы юлында булыр өчен нәрсә кирәк икән? Иң беренче тақваллаһ. Аллаһ кушканны эшләү, Аллаһ дигәннәрдән тыелу. Бер хадискә кайтабыз. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أبا هريرة اتق المحارم تكن أعبد الناس. أبو هريرة رضي الله عنه шуңа Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең баласына, үзенең улына, үзенең иң якын дустына әйткән шикелле әйтә. Аңар әйтте икән, димәк ул безгә тиешле. Абу Хурайра, нигә ул Абу Хурайра? Хурайра дигән сүз маленький котенок, пси баласы дигән сүз. Нигә аңар пси баласы исем кушканнар беләсездер бәлки. Бу йоклаган вакытта чапанында пси баласы йокка киткән. Уянса, шушы пси баласы рәхәтләнеп йоклап ята. Нишли йокласын, аны уятмый, кисә дә
шушы псинең атасы шикелле булу. Карагыз, нинди рәхимлек, нинди шәфкать. Хатынына гына түгел, баласына гына түгел, үзенең сөт бирә торган сыерына гына түгел, псигә нинди шәфкать, мәрхәмәтле булганнар сахабалар, субханаллах. Я Абу Хурайра, иттақил махарима такун а'бадан нас. Харамнан саклан. Остерегайся запретного, и ты будешь самым поклоняющимся среди людей. Аллах сюда киракми, чтобы быть самым поклоняющимся среди людей, что надо сделать? Просто остерегаться запретного. Аллах Та'аля бик күп нәрсәне безгә халал итте. Бөтен нәрсәне Аллах Та'аля безгә халал итте. Все разрешил. Среди этого бик әз генә әйберне Аллах Та'аля безгә харам итте. Санаулы гына можно на пальцах пересчитать то, что Всевышний запретил безгә. Бик әз генә әйберне Аллах Та'аля безгә харам итте. Ләкин башка бөтен нәрсәне Аллах Та'аля безгә мөмкинчелек бирде, халал итте. Ләкин кызганычка каршы запретный плод сладкий дигән шикелле күбрәк шушы харамга бәндә омтыла. Эчүчелек, аракы, зина, кеше үтерү, әтиәнне ранҗиту, менә шуңар шаган әйберләр иң зур гынаһлардан хисаплана. Аннан башка тагы бар шикле әйберләр. الحلال بين والحرام بين بينهما أمور مشتبهات. Ансын киләсе җомгада иншалла сөйләрбез. Харам аерылган, ашыктан ашык, явно это харам, явно это халаль, но среди них есть такие еще непонятные вещи. Шикле дигән сүз, сомнительные вещи. Менә инде шушы шикле, сомнительный әйберләрне үзебез генә белә алмасак, галимнәребез бар, хәзрәтләребез бар. Бүгенге көндә интернет бар. Әгәр дә син шикләнәсең икән менә бу ризыктан, шикләнәсең икән менә бу эштән, сыра. Аның турында аерым без сөйләрбез. Абу Хурайрага Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтә: "Я Абу Хурайра, иттақил махарима такун а'банан нас, варда бима қасамаллаху лак такун а'нан нас." Кулыңдагы булган әйбергә риза бул. Будь доволен то, что у тебя в руках. Канагат булсаң, булган әйбереңә канагат булсаң, такун а'нан нас, иң бай кеше буласың. Если будешь доволен то, что у тебя есть, благодарить Всевышнего, то будешь самый богатый человек. Мөхтәрәм җәмәгать, күрәбездер кайбер бай кешеләрне, бер квартирасы бар, икенчесен сатып ала, бер вилласы бар, икенче коттеджны эшли. Нормально бу. Бар балалары бар, кияүләре бар, дуслары бар. Нормально, арттырудан бер нәрсә түгел. Ләкин әгәр дә шуны эшләгән вакытта намазы калса, уразасы калса, халалмы, хараммы дип белмәсә үзенең килгән акчаларын, ул процентларын, ул рибаларын, Алла сакласын, бу аңар бәла өстенә бәла, ут өстенә ут арттыра. Әгәр дә инде күп генә маллы булып та, шушы малы тиешлечә закатын бирелгән булса, канагатлык булса, намазы булса, шükранасы булса, ул вакытны Аллаһ Таала бай кешеләрне, көчле кешеләрне күбрәк ярата хәерче, загыйф кешегә караганда. Ләкин Абу Хурайрага Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям әйтә: "Ва ахсин иля джарика такун муъминан." Карагыз, казалось бы, что делай хороший своему соседу. Күршеләрең белән яхшы яшә, такун муъминан. Күршеләрең белән яхшы яшәмәсәң, кайбер кешедән сорыйсың, ничек син? Нормально, квартира, вот дом построил туда-сюда или квартиру купил. Все нормально, но вот соседи плохие. И справа, и слева соседи плохие. Оңдан да, соңдан да күршеләрем начар. Тегесе миңа чүбен ташлый, мунса машинасын куя, мунса тегеләй әйтә, мунса кунаклары килә дә, аннан миңа интектерә. Әгәр дә син күршең белән начар яшисең икән, ул вакытны иманыңда загыйфлык бар. من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه ومن يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يؤذي جاره. Bir kişi Allah'ın barlığına, birliğine, Peygamberge sallallahu aleyhi ve sellem şansa, ol vaqtını qonağın hürmetlesin, hem kurşu bilen yaxşı yaşasın. Eğer de senin kurşun bilen naşar yaşaysın iken, bil özün naşarsın. Nindigine naşar kurşu bulsa da söz tabıp bula, matur itib aytib bula, anlamasa anar bir akşasın, bir anar bir тележка satıp alıp bir, mına ayda dostum, извини, потому что bir hal bulsa, пожар bulsa Allah saklaсын, qarak değilse, iyinde bulmasa, kim kile?
Ленинский райондағы болған туғаның түгел, менә күршің қары. Или он сам подождет, Алла сақласын, или ол сені сақлай. Шуның үшін күрші біле яқшы яшәргә кирәк. Менә шушы әйберләр, казалось бы, нинди күрше белән яхшы яшә, канагать бул. Ул бөтен яктан да, социаль яктан да, экономический яктан да, политический яктан да бу хадисне кулланып була. Политический яктан ничек? Яшә башка илләр белән, күрше илләрең белән яхшы, күрше районнарың белән, күрше республикаларың белән яхшы яшә. Күп генә яхшы яшәсәң дә, дөнья бит һәр вакыт булай гына бармый. Алла сакласын, сугыш булуы мөмкин, ачлык булуы мөмкин, су басуы мөмкин. Ана пожар янып килсә, сырап тормый бу Мордовияма или Удмуртияма или Мариэл дип сырап тормый. Общий беда. Шуның өчен менә бу хадисне эшләтеп була. Политический яктан да, экономический яктан да, социаль яктан да. Ва ахсин лин-наси ма тухиббу ли-нафсика такун муслиман. Ва ахиббан лин-наси ма тухиббу ли-нафсика такун муслиман. Үзең сөйгән нәрсәне, үзең яраткан нәрсәне, менә бу бик авыр. Кайбер вакытны киемем, менә хәзер киемем инде, җыртылды, яки кичерәйде, яки зурайды, искерде, менә тиңнәр бирәм, менә дустыма бирәм. Бик яхшы бир. Иске әйбереңне кемгәдер бирсәң, яңа әйбереңне алырга урын кала. Үзе бер сөннәт. Әгәр дә синдә шкафта 17 костюм илеп тора икән, син аны 5 елга да бер тапкыр кимисең икән, бир аны дустларыңа, бир аны туганнарыңа. Яңасы булыр, мода үзгәреп тора. Кирәкми шул хәтик сакларга. Ләкин монда нәрсә дигән? Ва ахибба лин-наси ма тухиббу. Үзең яраткан әйберне башкаларга да ярат. Үзеңә жәл булган әйберне дә кемгәдер бирсәң, жәлләмичә, Аллаһ Тәала арттырып бирә. Белеп торыгыз. Испытайте. Вот даже нечаянно, если вот очень мне нравится эта вещь, но кто-то более нуждается, чем я, дай ему. И Всевышний через неделю, через месяц, может через год тебе такую вещь, а то и больше даст с баракатом. ولا تكثر الضحك فإن كثرة الضحك تميت القلب. Бик артык күп көлмә. Очень много не смейся. Бик артык күп көлмә, бик артык күп көлү бу калыпны үтерә. Бер вакытны сахабалар пәйгамбәр белән утырган вакытта берсе ха-ха-ха көлгән, катырак көлгән. Пәйгамбәрбез аннан нәрсә көлеп утырасың? Әллә сират күперен үттеңме дигән. Минем әби дә шулай дип әйтә иде. Нәрсә артык көлеп утырасың? Әллә җәннәткә ашкышларыгыз кисәмәдәме дип әйтә иде. Артык күп көлү түгел. Улыбайся. Быть веселым, но слишком много смеяться и ненужных вещей, чтобы другие смеялись. Я к себе это обращаюсь иногда, у меня тоже есть такое качество юморное. Но иногда те люди, которые ко мне привыкли, если я какой-то юмор не скажу, они скажут: Хазрат, что с тобой случилось? Вот. Но даже если у тебя есть юмор, этот юмор должен быть на пользу для твоей религии, для твоей семьи, с детьми, с внуками, с супругой. Не будь чересчур серьезным. Есть место, когда быть серьезным, но с детьми, с супругами, с внуками улыбайся, с ними радуйся, дай им тоже посмеяться, но есть особая степень. Бик күп көлмәгез, бик артык күп көлмәгез, чөнки бик күп көлү бу калыпны үтерә диде. Менә мөхтәрәм җәмәгать, нәрсәдән башладык? Иттақуллаха хаққа туқатихи ва ла тамутунна илля ва антум муслимун. И иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгаләдән шын курку белән куркыгыз, һәм дә мусулман булмыйча үләп күрмәгез ди. Бу хадисның дәвамында тагы бар. Ва кун вариган такун аъбадан наси. Ва кун вариган дигән сүз, вариган дигән сүзнең мәгънәсе будь осмотрительным в дозволенном и запрещенном. Һәр бер эшеңдә ихтибарлы бул. Туктале, моны эшлим. Бу шариғат буенча дөрес микән, юк микән? Монда шик бар микән, юк микән? Серьезно относись, особенно менә купли-продажада булсын, талак никахларда булсын, менә шушы эшләрдә, аилә тормышында булсын, менә шушы эштә һәр вакыт ихтибар белән кара. Җиңел генә карама, пойдет. Все делают, и я делаю.
Даже 1000 человек, если делает, то ты задумайся, в этом нет ли что-нибудь такое запрещенного или сомнительного. Потому что сомнительный әйбер булса, запрещенный белән эшләсәң, килгән эшеңдә бәрәкәт таба алмыйсың. Балаларыңны Алла сакласын, харам белән үстерсәң, акча каян килде, каян китте, шуны уйламасаң, балаларыңа вроде бы дөрес тәрбия бирәсең. Алла сакласын, шул балалар тәүфиксез, тәртипсез, әдәпсез, әхлаксыз булулар мөмкин. Аннан соң уйлыйсың нәрсәгә? Динне тиз күбрәк уйлый башлагач, теге вакытны тапкан малым харам булган икән. Теге вакытны эшләгән эшләрем вакытны шөбһәле булган икән диләр. Шуның өчен мөхтәрәм азиз кардәшләр, шушы шәригатьтәге булган кайбер нишкәлекләргә игътибар белән карагыз. واعتصموا إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. Şu ayetin devamında Allah Subhanahu ve Teala ayet: إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم. Bir-biriniz bilen düşmanlar idiniz siz. Bu Mekke'de bulsun, Yesrib, sonradan Medine'de isim koşulu Medine'de bulsun. Allah Subhanahu ve Teala indirgen ayetin şu manası kabile birisi birisine düşman. Birisi birisine kızların vermeyin, birisi birisinden tavar almayı, savda etmeyi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kilip, İslam'ını anlata başlayıp, Mekke'den Medine'ye koşkende, mına şuşu birisi bilen düşman bulgan. Indi bütünlüğü propust, mına şuşu propustga, yarga, şıkırga kilip jitken vakitte, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem İslam bilen kildi de, Allah'ını şuşu şıkırdan kıtkardı, hem de bütünsi de birge, şuşu nişe kabileler birge bulup, anlarsın Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin anın flagı aslında İslam'ını arttırdılar. Hem bugün de muhterem aziz kardeşler, eğer de kimde dinsiz, namazsız, işip, haram tabıp, haram yol bilen izlep tabıp, yaşayıp duran bulsa, ol bir şıkırının, propustinin yanında basıp duran bula. Eğer de şu kişi tövbe kılıp, Allah Teala'nı tanıp, halal bilen haramını ayırıp, din bilen tırmışını başlasa, bu propustan gitken bula, hem de en bəxtlik şu bula muhterem aziz kardeşler. Ayetin devamında Allah Subhanahu ve Teala ayet: "Veltekum minkum ummeh يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ولتكن منكم أمة." Sizning o'zingizning orangizdan minkum degan so'z zamir qayta minkumga ولتكن منكم пусть среди вас найдутся такие люди. Среди своих найдутся такие люди. Nişli, nindi kişiler yad'una ilal khayri, izgilikka chaqiralar. Izgilikka chaqiralar. Кайбір кіші айтады, ему бесполезно говорить. Кайбір кіші айтады, мне стыдно говорить. Все равно меня не будет слушать. Yok жамағат, хақлықны айтырға керек. Мен ра'a минкум мункаран фальюғаййируху биядихи. فإن لم يستطيع فبلسانه فإن لم يستطيع فبقلبه وذلك أضعف الإيمان. Peygamberimiz aytты, bir kişi ikinci kişide bızıq işini көрсе, нишлесін? Ол хадисini ишіткеніңіз бар, ләкин аны қабатлап тұрға керек. Надо повторять побольше этот хадис. Если увидит что-то запрещенное или что-то ненужное, биядихи, тұтсын қолы білән. Ярамай болсын эшләргә дустым. Улым, қызым, ярамай болсын. Киіміңні, жаулықны, намазын оқы, тұр ертеңгі намазға. Қорықмағыз, өзіңіздің балаларыңызға тәрбие берерге. Қолы білән тұтсын. Фа ин лам ястати', қолы білән тұта алмаса, ғайреті болмаса, қатынынан қорқса, баласынан қорқса, көршісінен қорқса, хужасынан қорқса, нешлесін? Тілі біле айтсын. Нельзя вот так делать. Айтсын барбір тілі біле айтсын. Енді тілі білен де айтырға қорқса, фаби қалбихи, қалбі біле риза болмасын. Пусть душой он будет недоволен этому. Вәзәлике адуафул иман, мына шушы көңіл білен гына риза болмау иманның зағифлігінен. Уровень нашего вероубеждения зависит от того, чем мы остановим рукой, языком или же просто словом. Или просто будем недовольны сердцем. Шуның өчен мөхтәрәм азиз кардәшләр, вәлтәкум минкум умма, сезнең арагызда булсын шул кешеләр, ядуна иләл хайри, изгелеккә чакыручылар, ва яъмуруна бил магруфи ва янхауна анил мункар, бузык эштән тыючылар, изгелеккә чакыручылар. Менә шулай булганда ва улаика хумул муфлихун. Шулай булганда гына шушы кабилә, шушы и, шушы район, шушы шәһәр тәртиптә була.
Әгәр дә бызыклыктан туктатмасак, ана бызыклыктан туктату юк. Ирләр белән гомосексуалистлар, хатыннар белән лесбиянкалар, тегесе үзенең үзгәртә үзенең җинесен, кызлар хатын була, хатыннар кыз була. И бер сүз әйтмибез, нормально. Давайте этот радужный флаг выставим и будем это приветствовать. Юк, җәмәгать, әйтергә кирәк. Сакла үзеңнең иңне, сакла үзеңнең кабиләңне, сакла үзеңнең районыңны. Булдыра алсаң, инде булдыра аласың икән артыграк, күбрәк тә булдыр Аллаһның ярдәме белән. Шуның өчен мөхтәрәм кардәшләр, вальтакум минкум уммату дигән сүзнең бер 3 кеше булды икән, сәфәргә чыкты икән. 3 кешеме, 5 кешеме, без әйтәбез. Вот син экономикада хорошо соображаешь, Альберт манда, Русланмы, давай син будешь. А син менә шәригать буенча әйбет беләсең, әйдә безне ирәт. Намазны ничек кылырга сәфәрдә, тәһаратны ничек алырга, таяммум ничек, кыбланы ничек табырга, бу уразаны кайчан тотабыз, кайчан җәмәгать. Менә шулай булган вакытта, дин ягыда, дөнья ягыда бара торган була. Biz бүгенге көндә шушы күбрәк дөнья ягын кайгыртабыз да, дин ягын уйламыйбыз. Пускай бабушки там на кухне сами разбираются. На 100 рублей дай им садаха, успокоиться пускай. Или давай книжку раздадим, там что-нибудь на поминках. Юк, алайгына түгел җәмәгать. Истем гына акча садаха биреп, әбиләргә, бабайларга, яки анда урамда сырап торган кәләпүшле бер кешегә акча биреп кенә динне алып барып булмый. Динне алып барыр өчен минкум, үзебезнең арабыздан чыксыннар шундый кешеләр, яхшылыкка инди торган, бызыклыктан тыя торган, ва улаика хумул муфлихун. Шулай булганда кытылучы, шушы уттан, җәһәннәмнән кытылучы кабилә, уммат шушы булыр диде. Ва aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-ghaffara li wa lakum.